Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез бүгенге программада. Исерек машина йөртүчеләргә каршы көрәш. Ел башыннан автоинспекторлар руль артына ишеп утырган 250 кешене ачыклаган. Соннар узган елдагыдан күбрәк. Берәүләр ял итә, икенчеләр акча эшлим. Әлмәттә 3нче хезмәт семестры башланды. Укучылар һәм студентлар җәен Россия студентлар отрядлары аша күңелләренә хуш килгән шөгыль таба ала. Ботка пешерделәр, җырлап биеп, күңел ачтылар, милли уеннарда ярыштылар. Баулы районының Покров Урыстамак авыл җирлегендә язгы кыр эшләре тәмамлану хөрмәтенә Утмурт бәйрәме узды. Ел башыннан Әлмәт районында исерек машина йөртүчеләр гаебе белән 2 ел транспорт һәлакәте теркәлгән. Һәлак булучылар юк, әмма 4 кеше зыян күргән. Автоинспекторлар ярты ел эчендә 250-дән артык исерек машина йөртүчене туктаткан. Аларның һәрберсе 30 000 сум штраф түләгән һәм ким дигәндә ел ярымга таныклыксыз калган. Үз хаталарын аңламаучылар гаепләнүчеләр скамьясына дәләккән. Произошло 2 ДТП, в которых 4 человека ранены, погибших не зарегистрировано. Руль артына исерткеч ишемлек кулланып утыручылар бар һәм булачак. Әлмәт ЮХИДИ бүлеге статистикасы буенча юл патруль хезмәтләре экипажларына исерек хәлдә машина йөртүче 251 машина йөртүчеләккән. Авыл җирлекләренә түнге рейдлар булсынмы, яки шәһәр эчендәме, алар еш очрый. Узган елның 5 аенда 211 кешеләккән, ел дәвамында 620 хокук бузучыны ачыклаганнар. Алар гаебе белән булган юл транспорт һәлакәтләре саны исә 15-кә җиткән. 5 кеше һәлак булган һәм 18 кеше зыян күргән. В случае дорожно-транспортного происшествия, совершенного лица... Исерек хәлдә кеше үлеменә китергән юл транспорт һәлакәте ясаган очракта 2 елдан 7 елга кадәр иректән мәхрүм итү каралган. Авария нәтиҗәсендә үлүчеләр саны 2 һәм аннан да күбрәк булган очракта 9 елга кадәр төрмә яный. 261.1 маддәсе беренче тапкырдан ук хатасын аңламаучыларга кагыла, ягъни административ эш җинаятьченә әйләнә. Суд карарының вакыты тәмамлануын көтеп тормыйча кабат исерек килеш рульгә утырганда суд җәзаларының төрлесен сайлый ала. 2 елга кадәр иректән 3 елга машина белән идарә итү хокукыннан мәхрүм итү, 200-300 мең сум штраф каралган. Бу мәҗбүри һәм төзәтү эшләрен исәпкә алмаганда, ничек кенә булмасын, исерек килеш руль артында эләгү отышлы түгел, бигрәк тә автоинспекторлар башкаларны да хокук бузучыларны күзәтүгә актив җәлеп иткәндә. Шикле автомобиль йөртүчеләр турында экрандагы номер буенча шалтыратырга яки Әлмәт дәүләт автоинспекциясының Telegram каналында хәбәр итәргә мөмкин. Ял көннәрендә Әлмәттә вакытлыча транспорт хәрәкәте шикләнәчәк. Бу шәһәрдә триатлон буенча Россия беренчелеген үткәрү белән бәйле. Шимбә һәм якшәмбе көннәрендә Тукай проспектыннан алып Төзүчеләр проспектына кадәр Шевченко урамы ябылып тора. Ярышлар маршруты буенча Грибоедов, Радищев, Җәлил, Заслонов, Мәрҗани, Базовая, Монтажная, Болгар урамнарыннан һәм гаражлардан чыгу юллары да ябылачак. 10 июньдә чикләү иртәнге 6-дан кичке 6-га кадәр гамәлдә булачак. 11 июньдә иртәнге 6-дан көндезге 3-кә кадәр башка маршрут сайларга киңәш ителә. Кемдер ял итә, икенчеләр өчен җәй эшкә урнашып акча эшләү мөмкинлеге. Әлмәттә 3нче хезмәт семестры башланды. Мәктәп укучылары һәм студентлар Россия студентлар отрядлары аша каникуллар вакытында күңелләренә хуш килгән шөгыль таба ала. Җитештерүчеләргә бөтен ил буенча машина төзелешеннән алып атом энергетикасына кадәр сәнәгать объектлары тәкъдим ителә. Балык булмаганнар исә шәһәрдә 4 юнәлеш буенча эшли ала. Я как спортсмен, хоть и прошлый, пошел в спорт. Башка Әлмәт укучылары кебек Марат Сафинга да 4 юнәлеш буенча эш сайлау мөмкинлеге бирелә. Мәдәният, спорт, мәгариф һәм яшьләр сәясәте. Марат җәен эшкә урнашу өчен Мирас спорт комплексын сайлаган. Мәктәп укучылары көненә 3 сәгать эшлим. Урамда чисталык урнаштыралар, һава торышы бузылган чиракта залга керәләр. Мәсәлән, тренерларга шөгыльләр өчен инвентарь әзерләргә булышалар. Мондый эш өчен аена 10 000 сумга кадәр акча түләргә вәгъдә итәләр, әмма барысы да оешмага бәйле. Укучылар һәм студентлар тикшерелгән ысул белән эш белән тәэмин итү үзәге аша эшкә урнаша ала. Альтернатив юл да бар. Эшне Россия студентлар отрядлары аша эзләргә мөмкин. Быел көньяк көнчыгыштан 1250 студент җәй көнендә ял итмәскә, ә акча эшли башларга карар кылган. Узган ел бөтен республикадан 10 000-нан артык студентлар отрядлары вәкилләре программа аша үткән. Бер үк вакытта балалар алга таба даими эшкә урнашу шарты белән 51 белгечлек буенча өстәмә белем алган. Алдынгылар хәрәкәте Әлмәттә танылу яулыйм. Ракета яшьсмерләр клубы базасында аның беренчел бүлеген ачу тантанасы узды. Бәйрәм Нефтчеләр шәһәрендәге ишек алларының берсендә узды.
Әлеге җыр импровизацияләнгән сәхнәдән балачак һәм яшьлек гимны кебек яңгырый. Ракета яшьсмерләр клубы тәрбияләнүчеләре алдынгылар хәрәкәтенең беренчел бүлеген ачу уңаена бәйрәм оештырды. Аның рәисе итеп Әмир Шәңгәрәев билгеләнде. Яшь рәис үзенең һәрвакыт актив һәм иҗади булуын әйтә. Республика башкаласында форум узачагын белгәч, чарага барырга һәм алдынгылар хәрәкәте турында шәхсән белергә карар кыла. Алдынгылар хәрәкәтенең бурычлары яшьләргә үз кыйммәтләр системасын формалаштыруда ярдәм итү, фикердәшләр, кызыклы яшьтәшләр һәм остазлар белән таныштыру, шәхси үсеш өчен файдалы мәгълүмат җиткерү. Балалар һәм яшьсмерләр оешмасында һәркем күңеленә хуш килерлек шөгыль таба ала. Әмир Шәңгәрәевне иҗат белән шөгыльләнү һәм чаралар оештыру мөмкинлеге җәлеп итә. Ишек алдында беренчел бүлекчә ачылуга багышланган бәйрәмгә йортларда яшәүчеләр дә җыелды. Тамашачылар арасында Светлана Мифтахова да бар. Ул хәрәкәт турында күптән түгел генә ишеткән. Мондый оешмалар яңа буынга файдалы булачак дип исәпли. Хәрәкәтнең яшь активистлары, остазлары белән җәйге лагерь оештырды. Ул шәһәрнең 4 яшьсмерләр клубында узачак. Алдынгылар хәрәкәтенә 7 яшьтән алып 18 яшькә кадәрге 25тән артык әлмәтле керде. Хәрәкәт һәм командага керү турында тулырак белү өчен Ленин урамы 111 адресы буенча Ракета яшьсмерләр клубына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Җәйге лагерь турында Ракета, Электрон, Вотник һәм Саулык яшьсмерләр клубларында тулырак мәгълүмат алырга була. Тиздән социаль яклау хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәчәк. Әлеге хезмәт мохтаҗларга ярдәмгә килүне күзаллый. Безнең арада социаль хезмәткәрләрсез тормышларын күз алдына да китерә алмаучылар байтак. Галина Борисовичын социаль хезмәткәр Рано Абрамова күптән инде якын кешесенә үрелгән. Зей районының Әхмәт авылында яшәүче ханым 3 ел авыру белән көрәшәм. Хәзер инвалид коляскасында гына хәрәкәт итә. Азык-төлек, дарулар сатып алу, идән юу, буларның барысы да социаль хезмәткәр җилкәсендә. Әхмәт авылында Рано Абрамова 6 кешегә ярдәм итә. Икесе янына көн саен калганнарына атнага 2-3 тапкыр килә. Социаль хезмәткәр Рәйсә Фәрхетдинова 9 кешегә хезмәт күрсәтә. Авыл зур, барысына да өлгерү өчен ул үз транспортында хәрәкәт итә. Фатима һәм Миңнегариф Сираевлар үзләренең социаль хезмәткәрен һәрвакыт шатланып каршы ала. Азык-төлек, дарулар белән бергә ул район газетасында алып килә. Соңгы яңалыкларны бергәләп укыйлар. Төрле терапияларда аның бурычлар даирәсенә керә. Делаем разные терапии, библиотерапии, гарденотерапии занимаемся, вот цветочки поливаем. Иң мөһим өлкәннәр рәхәтләнеп аралаша һәм һәрвакыт ярдәмгә килүче кеше барлыгын тоеп яши. Баулы районының Покров Урыстамак авыл җирлегендә елга буенда язгы кыр эшләре тәмамлану хөрмәтенә Утмурт бәйрәме узды. Үзенчәлекле бәйрәм Баулы халкында якты мизгелләр һәм тәэсирләр калдырды. Гершит язгы кыр эшләрен төгәлләү уңаеннан югары көчләргә уңыш, тынычлык һәм бәхет сорап рәхмәт белдерү бәйрәме. Китозер авылы әлеге бәйрәмне беренче тапкыр гына кабул итми, узган ел биредә Гырын-Будон республика бәйрәме узды. Баулылар һәм район кунаклары өчен бу елы мәйданда зур бәйрәм оештырылды. Покров Урыстамак авыл җирлеге кеше белән ачык һавада тары ярмасы һәм иттән бәйрәм боткасы пешерделәр. Бәйрәмгә килгән һәркемне бушлай сыйладылар. Тантанадан соң исә Миңнуллин хуҗалыгы алдынгыларын бүләкләделәр. Бочинникова Людмила Ивановна. Чара дәвамында Баулы районының Утмурт авыллары үзешчән коллективлары концерт номерлары белән чыгыш ясады. Бу көнне бәйрәм кунаклары үз көчләрен Утмурт милли уеннарында һәм спорт ярышларында да сынап карады. Леногорск шәһәре һәм районының 21 мәктәп яны лагере үз ишекләрен ачты. Быел аларда 1000нән артык кыз һәм малай ял итәчәк. Җәйге смена үз эшчәнлеген башлап җибәргән уку йортларының берсендә безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Так каждое утро Нейля Тагир будет говорить, какой план на целый день. Каникуллар башланырга да өлгермәде. Леногорскиның 6-нчы белем бирү мәктәбе укучылар өчен яна үз ишекләрен ачты. Мәктәп яны лагере 3 отрядка бүленгән 2 сменаны үз ишенә ала. Беренчесендә 80 бала, икенчесендә 45 бала исәпләнә. Мәктәп яны лагере иртәнге 8-дән 3-нче яртыга кадәр эшли. Лагерның беренче көне вакыйгаларга бай булды. Балалар тәмле итеп сыйланганнан соң тәннәрен язып алды һәм танышуга юнәлдерелгән уеннарда катнашты. Лагерда куркынычсызлык кагыйдәләре турында сөйләшүләр дә үткәрелде. Балаларга гадәттән тыш хәлләрдә үзеңне ничек тотарга кирәклеге турында мәгълүмат җиткерделәр. Шулай ук ял итүчеләр отрядның исемен, командирын һәм дивизин сайлады. Соңрак балалар саф һавада ял итте, уйнадылар, түгәрәкләргә бардылар һәм экскурсияда булдылар. Буларның барысы да балаларга уңай хисләр һәм көч-куәт бирде. Мәктәп яны лагерындагы беренче көн күңелле, мавыктыргыч үтте. Быел Ручеек җәйге лагере 11-нче гимназияның 90 кешедән торган Солнышко отрядын кунакка кабул итте. Алар өчен 4 кабинет бүлеп бирелде.
Куркынычсыз һәм күңелле ял итүне тәэмин итү өчен мәктәпләрдә отрядлар, спорт белән шөгыльләнү һәм мәдәни чаралар үткәрү өчен урыннар әзерләнгән. Шәһәр һәм районның мәктәп яны лагерьларында балаларны спорт чаралар, янгын сүндерү бүлегенә, никахлашу сараена, туган якны өйрәнү музеена экскурсияләр көтәм. Кинотеатрга бару, финанс грамоталыгы дәресләре һәм башка күп чаралар планлаштырылган. Шуңа да җәйге каникуллар күңелле генә түгел, файдалы да булачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.